Hayırlı kün muhterem televizor караучылар. Атнаның иң матур, иң кадерле көнендә сезнең белән эфирда мин Назым Сәфәров булырмын. Бүгенге кунагыбызны сез бик тырышсагыз да таный алмассыз. Артиста, тегеги бу өлкәдә ат казанган зат та түгел ул. Гапади татар хатыны. Ләкин аның язмышы, аның тормыш юлы бик күпләргә гыйбрәт була алыр иде дигән фикер белән без бүген аны студиягә чакырдык. Гөлнар Борис кызы Әхмәтҗанова 1977 елның 30 апрелендә Шүпрәле районының Иске Ишле авылында туган. Урта мәктәпне тәмамлаганнан соң Буадагы һөнәр училищесына укырга керә. Авылда бухгалтер хезмәтен башкара. Аннары Казан дәүләт педагогия институтының география факультетын тәмамлап, Яңа Кайкырлы урта мәктәбендә 13 ел укытучы булып эшли. Шигырьләр яза. Зәки Нури исемендәге әдәби бүләк иясе, Йылдызлык фестивале лауреаты, Ире Илсур белән 3 бала тәрбияләп үстергәннәр. Хәерле көн, Гөлнар ханым. Исәнмез. Бу дөньяда берәүнең дә эше буш түгел дип әйтәләр, име? Шуннан да ул сынаулар да төрле кешегә төрлечә килә, аны төрле кешегә төрлечә үтә. Ләкин бу гадәти хәл дип санала. Һәркемнең үзенең авырлык күрүе тормыш юлында. Ләкин сезнең минем студиягә кергәнче сөйләгән вакыйга ул гадәти түгел. Бу мине шок хәлендә калдырды. Менә бу турыда безнең бүген карап утыручыларга да кыскача сөйләп китсәгез иде. Минем тормыш юлым Тәбә Тамара белән диярлек 1997 елның 7 ноябрендә үзгәреш алды. Чөнки бу көнне мине күрше авылга урлап киттеләр. Урлап китү дигән гадәт безнең татар халкында бар, ләкин ул гадәттә алдан сөйләшеп куелган була, белгән кешегә әти-әни алдында факт буларак кына китереп куер өчен генә эшләнә торган эш буларак кабул ителәдер илегрәк. Бу сезнең чиракта бер дә белмәгән кеше чынлап торып урладылар, әйе? Чынлап торып менә үзем мин электән пьесалар укыганга күрә менә яшьрәкләр анда урлау бар, әйеме? Нәкъ шундый урлау булды бу. Ни өчен урлау әлбәттә урларга мөмкиннәр, ләкин Совет заманында дип әйтәбез инде, закон булган вакытта сез ни өчен яңадан үзегез эшләре өчен кайтып китмәдегез? Менә бу инде минем характерыма салынган сыйфаттыр. Мин тәкъдиремә буйсынам. Бу юлы да урладылар бит мине гарип-гыраба ниндидер бер килешмәгән кешегә түгел. Күргән кешегә. Авылның бер дигән егет, әйе, авылның бер дигән егете урлап алып кайтты мине. Шуңа күрә сез бу чиракта туктагыз әле, бәлкем тормыш барып чыгар дип уйладыгыз, әйеме? Әйе, тормыш барып чыкмады да түгел, ләкин үзгәчәрәк барып чыкты барыбер, шул гына. Үзгәчәрәк дигәндә сез нәрсәне күз алдына китерәсез? Мәсәлән, балалар үстерү, кул күтәрү, балалар үстергәндә анысы да бит әле. Менә кул күтәрү дигән сүзне дә яратып бетермим. Менә ничек дип әйтим инде, һәр кеше үз халкы белән туа бит. Менә безнең халыклар туры килмәде. Шулай да мин ул кешегә бүгенге көндә дә нык рәхмәтле. Минем анардан туган 3 алтын бертегем. Хәзер 5 булдылар. Киленем, оныгым бар. Әйе. Мин бүгенгесе көндә үземне бик бәхетле хатын дип исәплим. Тоям, шулай. Берәү булса инде бу хәлләрдән соң сыгылып төшәр идеме? Сыгылып төшәр иде, тормышым үзгәрде, бетте дип җылар идеме? Сез җылар урынына миңа калса көлеп, име? Татарда безнең тиктегәннән әйтеп битаннардыр инде, хәсрәте күп көләр, хәсрәте аз җылар дип, име? Сез бу чиракта җыламыйсыз, көлеп яшисез. Алыгына да туры шигырьләр язасыз. Менә сезнең әйтүегезгә хәзер генә бер уй килде, фикер. Менә бер фикер. Менә нишләп миңа күбесе тиле-миле дип әйтә, исәр дип әйтәләр икән. Дөрестән дә юлысы урынга килгәнгә күрә шулай әйтәләрдер инде, әйеме? Безнең халыкта әйтәмеш, ул якында әйтем бар бит. Кайгысы күп көләр. Әйе. Ләкин ул кайгы сезне сындырмаган. Менә шуларга стелгән тагын сезнең менә бу улыгызның гаҗиз карап үстергән улыгызның менә бу хәрби операциягә алынуы. Әйе, менә монда да тормышымның менә былтыргы безнең мобилизация чоры 26 сентябрь менә 22 елның 26 сентябрендә тагын бер кат борылыш. Әйе. Тормышымда нык борылыш булды. Инде бу без сугыш менә шуңа күрә әйтеп үтим әле. Бүгеннән ныклап тотындым, уемда булган китап чыгару, китап бастыру. Менә монда бөтен үзем уйлаган, үзем фикер йөрткән, менә тормышка булган карашларымны, шигырьләрем белән бергә үрелеп,
Kitap жыйынтыгы тупларга тотындым Алла бирсә. Бу китапның исеме «Без дә күрдек сугыш михнәтен» дип аталачак. Әлбәттә, бу очракта да сыгылып төшергә элек факт бит инде, әйме? Улыңны карап истегән улыңны менә шундый хәрби операциягә җибәрү, ләкин сез шуннан да миңа калса әле үзегез шудан булып кына калмыйча, сабыр булып кына калмыйча, башкаларда шул сабырлыкка чакырыр өчен төрле концертлар оештырып, төрле очрашулар оештырып, сезнең шикелле улларын озаткан кешеләрне рухи яктан ныгытыр өчен тырышып йөрисез икән. Бик дөрес, менә һәрбер нәрсә килеп туган ситуациядән файдалана беләм. Менә бу позитив ягын. Файдалана беләм. Менә сугыш улымны алдылар, ярар, бик нык ярсыдым. Бик каршы торып карадым. Каршыда торып карадым. Улымны йылып алырга да тырыштым. Хәзер шул вакытта теге сүзгә дә килдем бик күп кеше белән. Хәзер шушы кешеләргә рәхмәт әйтәм. Улымда бәлки теге нитми торгандыр, хәзер минем улым горурлыгым. Интернет битләрендә дә Илюсны белмәгән кеше юк инде. Ахмедянов Илюс. Менә ул миңа иҗат тормышында да нык үзгәреш белән, менә шушы балага булган мәхәббәт, ана йөрәгенең хисләре менә бик нык нәрсә булды инде бу. Борылыш алып китте яңадан. Менә аның ул бит әле үземә генә түгел, кемгәдер, кешеләргә дә файда булсын монарга. Менә никсың сугыш инде, ләкин бит аны ниндидер бер кан куйгыч нәрсә буларак кына кабул итәргә түгелдер. Бу яшәеш, көрәш, тормыш мәйданы. Тормыш закончалыгы. Сиңа каршы чыкканнар икән, син демәк шуңа җавап бирә белергә тиешсең, әйме? Монда каршы чыгу да түгел. Бу ничек дип әйтим? Менә дөньялык яралганнан бирле мин үзем мәктәптә 13 ел Яңкәкер урта мәктәбендә эшләдем, тарих укыттым. Безнең бит инде тормыш шулай бара ул. Яу кырлары, яулау, көрәш. Тормыш көрәш ул. Көрәш. Утлы көрәшме ул? Гади көрәшме ул? Барыбер көрәш. Яшәү көрәш ул. Менә шулай да нишләп менә мин бер үзем караган, бүгенге көндә бер үзем әтисез генә тоткан балаларның берсен алдылар. Ни өчен икән алдылар дигән сорау килмиме сезнең башыгызга? Ул вакытта шулай уйладым. Аннары ул менә нишләпсең ялгыз ана баласы, нишләпсең башкаларныкы түгел. Беләсезме нәрсә аермалы буларак? Хәзер менә монсы да хәзер килде фикеремә, сезнең студиягызда ниндидер бер тылсым бар ахыра. Аңа җавап итеп нәрсә әйтәм? Димәк, әтисез үскән балалар кешелеклелек сыйфатын яхшырак үзләштерәләрдер. Менә аларда тормышка булган караш башка. Алар авырлыкны күргән, белгән, алар аны җиңү юлларын белгән. Менә андый солдатлар теге барлык белән юклыкта алар икесе ике нәрсә. Менә юклыкта син яшәп тормыш белән көрәшеп кара, барлыкта көрәшеп кара. Кайсысы кешеләрәк, юклыкта көрәшкән кешеләрәк була? Шун ныграк тыялар дигән сүз, әйме? Тормышны ныграк тыялар дигән сүз, башкаларга караганда, әйме? Авыр түгелме дип сораучыларга сез ничек җавап бирәсез? Шигырь белән. Әйтегез әле бүген караучыларга, телевизор караучыларга. Тормыш авыр диеп уфтанмый кеше. Кем күтәреп аны караган? Авыр түгел, сынаулары гына. Туганчы ук күктә каралган. Арып эшләп кергәч тәмле чәйне үз кулыбыз белән эчәбез. Зарланмый кеше. Шыңлап тормаса да алтын көмеш тулы кисәбез. Сатып алган кемне беләсез соң? Ул алтынга җирдә саулыкны. Кайтарырга якын кешеләрне бирер идек бөтен байлыкны. Сугыш күргәч чын тынычлык тәмен тойдык менә бүген күбебез. Күренәме андый вакытларда кояш килгән якты күгебез. Кадерләрен белик бар булганның. Үкенергә тәкъдир язмасын. Күкрәгенә кышсын ялгыз ана. Исән кайткан газиз баласын. Амин, шулай булсын шуннан да. Амин. Менә бала дип әйтәбез, бала һәркемнең бәгырь җимеше, һәркемгә кадерле ул, әйме? Менә шундый илгә, көнгә игелекле бала үстерер өчен нинди шартлар булырга тиеш гаиләдә? Гаиләдә балага үзеңне пример итеп күрсәтергә, үзеңнән башларга һәрбер нәрсә үзеннән торак кешенең.
Менә миңа ике тапкыр бер үк төрле сорау бирделәр. Менә шул кадәр катлаулы тормыш юллары үттең. Шундый авырлыклар белән тормыш эш белән бирегеп эшкә каныгып яшәдең. Кай арада таптың соң балаларга шундый тәрбия бирү? Дөрес укытучы буларак та, менә ничек дип әйтим, ана буларак та, кеше буларак та мин үземнән пример китер, үзем белән пример китер. Үзем менә кеше булып калырга тырыштым һәр вакытта да. Бала сине күрә. Сине күрә. Анарга әйткән, күрсәткән, каяндыр табып биргән нидер мәгълүмат керми, ул аның үрнәге бар. Әтиянисе. Әтияни үрнәге булар. Форсаттан файдаланып, улымның бүген туган көне. Шулай менә. Күңеле булсын, турыда язган шигырегез бар икән беләм, әйдәгез. Бар, улым Илүсемнең туган көне. Аңа инде мин нәрсә дип әйтим, улым, син хәзер минем горурлыгым булдың. Аллага шөкер. Исән сау икенче тапкыр отпускага кайтты. Бүгенгесе кичә без оныгымның туган көнендә билгеләп үттек. Мин әби кеше хәзер, оныгым бар, горурланырлык, сөеп туймаслык оныгым бар. Менә улыма атап шигырны берне интернетка язган иде мин интернет битләрендә. Менә бүген яңа шигырым туды. Улым туды бүген. Ишетәсезме? Ана булдым бүген үземдә. Бала биргән бәхет чагыла, шатлык сипкән нурлы йөземдә. Кулларыма алгач сабыем, тирә-якка аваз таратты. Бәхетле бул, нарасыем диеп, күкрәгемә кысып яраттым. Ничә еллар узган, бүген менә 20дән артык улыма. Әти булып инде үзе дә нарасыен алды кулына. Бәпкәләрем, йөрәк җимешем, яшәгез сез теренеп саулыкка. Алыштырмас бала бәхетен, ишелеп килгән шөһрәт байлыкта. Бәхетле бул улым. Һәр вакыт догада булырмын. Бөтен булганым, бөтен барлыгым белән сезне яклап, саклап яшәргә тырышырмын. Сез дә кеше булып калырга тырышыгыз, иңелек. Михрибанлы, мәрхәмәтле булырга өйрәтәм. Менә ана сүзен аяк астына салмасыз дип әйтәм. Ышанып калам инде бүгенге көндә улымны белгән бик күп кешедән бик җылы сүзләр ишетәм. Рәхмәт кешеләргә дә менә. Рәхмәт үзегезгә дә. Шундый үстергән өчен, шуннан да менә шундый вакытта да югалып калмас өчен, шундый вакытта да сынмас өчен менә бүген дә сезнең урында калган, сезнең рольдә калган әтиәниләргә нинди киңәш бирер идегез? Тагын шигырь белән әйтим әле. Көчле булып яшәү өчен рух ныклыгы кирәк кешегә. Салкыннарда җәен чәчәк аткан, гөлләрдә бит туңып күшегә. Язмыш белән яуга чыктым бүген. Сынатмаска бер үк исәбем. Кешелеккә шул кадәрле булгач, бу тормышта минем кирәгем. Ышанычым арта дусларыма, зур эшләргә күңел этәрә. Халкы өчен янып яшәүчене тормыш бер көн үзе күтәрә. Тырыш хезмәт, зур максатлар белән яшиселәр килә һәр вакыт. Саулык белән олы хөрмәтне алып булмый аны һич сатып. Рәхмәт. Шуннан да шигырь белән җавап бирү ул бөтен кешегә дә бирелмәгән, менә авыл укытучысына, авылда яшәгән кешегә шигырь каян килде икән? Сез бит инде әдәби факультетларда укымагансыз, андый мөхиттә дә үсмәгәнсез дип әйтәбез. Менә кайдан килә ул сезгә шигырь? Юк, менә беренчедән Аллаһ Тәгаләдән ниндидер бер миссиямдыр инде бу. Шулай да үз өстемдә бик күп эшләдем. Үз өстемдә эшләргә минем наставникларым, укытучыларым бар иде. Укытучым Исхакова Гөлсирә Ясәви кызы бүгенгесе көндә Искишле авылында яши. Аллага шөкер, ул укытучым исән, ул минем өчен психолог да, ул минем өчен кумир дип әйтер идем менә. Менә үткән атнада авыл көне үткәрдек авылдашлар белән бергәләп. 30 ел минем мәктәпне бетереп чыкканыма, классташлар белән очрашып, Гөлсирә апаны күреп, менә шундый бер җылы очрашу кичәсе үтте безнең авылда, Искишле авылында. Чөнки авылыбызда мондый кичәләр үткәрер өчен бөтен мөмкинлекләр бар. Шул форсаттан файдаланып, Радик абый Усманов, Мөхәммәдянов Радик абыйга да рәхмәт әйтәм. Менә ул хәзер 11 елдан бирле
Җирле үзидарә советында җитәкче булып эшли инде. Аның хезмәт нәтиҗәләре авыл уртасында безнең бик матур паркыбыз бар. Мондый парклар район буенча да безнең бик күп эшләнелә. Район җитәкчеләренә ничек дип әйтим, менә монда да әйдәгез күп сөйләгәнчә бер шигырь гына укыйм әле. Әйдәгез. Шүпрәледә минем туган авылым, Шүпрәледә гомер бишегем. Шүпрә кебек кайнап торгангамы, исеменә килә җисеме. Кызу эшләр кайный Шүпрәледә, төзелешләр арта ел саен. Заманадан сылтау эзләмиләр, җитәкчеләр табалар җаен. Ничә авыл яңа мәктәп белән каршы алды укучыларын. Шундый тырыш, кайнар, үз сүзле халык бармы икән соң тагын? Җае чыккан саен шаяртып, син мишәр дип әгәр әйтсәләр, татарларның без каймагы диеп, горурланып башым күтәрәм. Рәхмәт. Шунында тормыш ситуацияларында югалмыйча шундый җыр сүз белән, кешене юатырдай шигырь белән җавап бирә белү, ул үзе үк Аллаһ Тәгаләнең талантыдыр инде, әйме? Әйе, сүзегезне бүлүем өчен гафу итегез. Менә соңгы вакытларда җырлар яза башладым. Альфред Якшанбетов белән эшлибез. 2 студия минем, Айрат Минхаҗев, Айрат Айнулов, үземнең туганым. Казанда 2 студиямда җырларны яздырабыз инде. Аннары Айдар Галимовның аранжировщигы Фаил абый миңа бик нык ярдәм итә. Аннары җырларны, шигырьләрне миннән инде хәзер махсус яздыручылар бар. Менә үзебезнең менә шушы улым белән бергә сугышка киткән Яңа Чикала авылында Валиуллин Фәнил исемле егетебез, ничек дип әйтим инде, менә кызганыч булса да, аның үлем хәбәре ишетелде башта. Ул егетебезне җирләдек. Аннан февраль айында без анарга менә авыл район җитәкчелеге белән берлектә мемориаль такта ачу тантанасын телевидениеләр чакырып, әнисен хөрмәтләп, менә барлык администрациядә эшләүчеләргә дә бик зур рәхмәт. Үзем генә башкара ала торган эш түгел бу. Менә шундый мемориаль доскалар безнең бер Фәнилгә генә түгел. Менә монда элек сугышларда да, Афган сугышында, Чечен сугышында менә ил өчен үзен аямыйча сугышкан сугышчыларыбызга төрле менә шундый мемориаль такталар, монументлар, әллә нинди үзенә генә хас бер шундый почмаклар булдырыла, менә һәйкәлләр менә эшләнелә. Районда бик зур эшләр алып барыла. Тапшыруыбыз азагына якынлашып киләбез. Хәзер Марсель Пруст сорауларына күчәбез. Сезнең төп сыйфатыбыз үзегезнең? Кую. Күренеп тора. Күбесе вакытта оятсыз кыюлыкта дип әйтәләр дә, инде оятсыз эшләп кыюлык һәм әрсез ятып яхыт дигән сүз булдымы? Ансы да бар. Иратлардагы сез югары бәя иткән сыйфатлар нинди? Тугрылык. Хатын-кызлардагы? Хатын-кызларда мин телим хатын-кызларның хатын-кыз булып калган. Менә сүзем итеп тагын шуны әйтим әле. Нишеп һаман җәяү йөрисең диләр. Мин хатын-кыз. Мин руль артына утырмаячакмын. Әллә нинди тиле дисәләр дә утырмыйм. Ничә права алып, бүген 2 машина тора йортта. Утырмыйм мин. Мин хатын-кыз. Хатын-кыз булып каласыз килә. Шулай булсын, алга таба. Иң зур кимчелегегез? Кызулык. Сезнең өчен бәхет нәрсә ул? Бәхет ул минем тормышым. Амин, шулай булсын. Алга таба да шулай булсын. Амин. Иртәгә ни киткәнен белми яшәгән заманда тормышның нинди борылыш алу ихтималын беребез дә чамалый алмый. Мондый чакта кешелек сыйфатларыбызны саклап калу өчен бүгенге кунагыбыз кебек нык ихтиярлы, ләкин шул ук вакытта шигъри күңелле булып калу кирәктер. Шундыйлардан булса дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам, исәнлектә күрешик.